Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Хәерле сәгатьтә халык иҗатына битараф булмаган тамашачыларыбыз. Без изоляция форматында традицион һәм яратып уйналына торган музыка уен кораллары белән танышуны дәвам итәбез. Әйтәләр, һәр заманның үз көе дип. Мин өстәп әйтер идем, һәр заманның үз музыка уен коралы. Тарихи яссылыкта күп кенә музыкантларның исеме, күп кенә музыка уен кораллары онытылып калган. Ә кайберләре бүгенге көнгә кадәр барып җиткән. Ул уен коралларын кайбер күрше халыклар саклап калган. Һәм безнең татарлар арасында да мәгълүм, билгеле. Менә киләсе уен коралы ул шаян уен коралы. Күбегезнең күргәне, ишеткәнегез юктыр уен коралын. Менә ул шундый агачтан ясалынган кызыклы уен коралы. Аның бер ягы шома. Икенче ягында менә шундай бүлтәеп тора һәм ике тишек, өске тишек һәм аскы тишек. Без беләбез, уен коралларында төрлечә уйныйлар. Куллар ярдәмендә, авыз аппараты ярдәмендә уйныйлар һәм дә инде кайбер уен коралларында аяк ярдәмендә уйныйлар. Ә бу уен коралында ничек тавыш чыгаралар? Бергәләп уйлыйк. Логик ярдәмендә уйлаганда, әгәр тишек бар икән, димәк, өрергә кирәк. Ләкин әйтәсем килә, авыз ярдәмендә өрмиләр бу уен коралында. Тагын ничек өрергә була? Безнең тагын борыныбыз бар, шулай бит. Әйе, чыннан да шушы уен коралында борын ярдәмендә тавыш чыгаралар. Шуңадан атамасы борын флейтасы, борын сыбызгысы яки борын кубызы. Кубыз дигән мәгънә бу очракта гомумән музыка уен коралын аңлата. Менә күрәсез, югарыдагы тишекне борынга төриләр, менә шулай итеп. Аскы тишеге авыз тирәсендә барлыкка килә. Һәм дә инде без борын белән өреп, аскы өлешендә, авыз ярдәмендә эчтә куыш барлыкка китерәбез. Ул куышны югары күтәрәбез һәм төшерәбез, һәм шулай итеп безнең тавыш чыга, көй чыга. Шушы уен коралында уйнап күрсәтер өчен мин махсус профессиональ баянистны чакырдым, дустымны чакырдым, Илнар Сафин. Әйдәгез әле бергәләп шушы уен коралында уйнаганны хозурланып карап торыйк. Үткәннәрне белмәгән халыкның киләчәге юк ди халык авыз иҗаты. Әйдәгез үткәннәрне барлыйк, саклыйк һәм киләсе буынга тапшырыйк. Киләсе очрашуларга кадәр.